Сен чыгыш ясаган концертларда булганым бар. Ничектер сен чыннан да бик актив һәм бөтен игътибар менә сиңа гына төшеп тора. Бәлки җырчыларны менә шул әйбердә куркытмый микән? Birinci oylarda işlegende, Ütüyede de şolay yok. Hem Vadim abi Zakharov'ta da şolay yok. Başta normal buldu tabii. Молодец, ayraddık Vadim abi da aytaydı. Onları дальше baribir әзрәкене сизелеп тора то, что меня әзрәкене ограничивать итә башладылар. Ләйлә Галиева да мин рәхәтләнеп җырлыйм, Вадим Захаров мине җырлатмаган булыр иде дип тә язды. Китүнең сәбәбе анда түгел. Как раз перед началом сезона за неделю Vadim abi үзе звонитте. Айрат шундый концертлар. Анда һәр атнасымен пятница суббота. Ә минем шул көннәргә 2-шәр, 3-шәр банкетлар. Аның концертка барып, инде районга, Саба районына, например. Ул барыбер, аңа да барырга концерттан анда 3 сәгать барырга. Заранее килергә, шул концерттан соң китергә. Это все уже банкетный день отменяется. Ул миңа әйткән иде, сайла либо банкеты, либо концерты. Бүгенге көндә инде мин аның җырларны чын күңелдән башкарам, чөнки мин аны беренче чиратта яратам артист кебек. Артист кебек ул просто гениальный кеше. Аның тембры да, ну ни на кого не похоже вот. Менә киләчәктә син музыкант буларак үзеңне күрсәтәсең киләме? Әллә инде күбрәк сәхнәне җырчы буларак яулыйсың киләме? Сәхнәнең яулыйсы килә. Җырчы буларак. Җырчы буларак, музыкант та буларак, саксофонны да онытмыйм. Җыр яздыргач беренчеләрдән булып аны кемгә тыңлатасың? Либо үземнең сөйгән ярыма, либо әти, Димәк, Айратның сөйгән яры бар кызлар. әтигә, әнигә, сеңлекәшкә. Күптән түгел син үзеңнең социаль челтәрләреңә үзеңне пародист буларак тәкъдим итеп пост урнаштырдың. Уйламаган идем, что шул кадәр менә негативный яктан кешеләр караячак, что аж миннән отпишется 250 человек. 3 көн эчендә отписаться итте. Кеше инде үзенчә уйлады, что мен анда унижать итәм артистларны. Мен анда бер инде унизительный бер дә булмады. Менә артистлар үзләре үткәләмәдеме? Звонка кеше юк. Сиңа аннан соң еш кына Фирдүс Тямаев язар. Да. Сагым белән дуслармы, бәлки сине аның төркемендә Дошманнармы? эшлисең килә. Бәлки дошманнардыр. Мен аңа әйттем, мин синең группада чыгыш ясыйсы килә, прям синең группага бик каты теләк. Керергә. Әлегә чакырмадымы? 2 тапкыр уже чакырды. Чакырды. Но мен отказывался, потому что слишком каты эшләргә кирәк. Слишком. Анда үзеңә вакыт калмаячак. Һәм анда аппарат ташырга кирәк. Шундый минус бар. Шуңа күрә мин от этого всегда отказываюсь, потому что мин Юсия Бадретдиновада ташырга аппарат туйдым. Син Озан да әйтәсең шулай бит. Менә Ну, мин аны дөрес итмәймдер. Мин аны үземчә, ничек мин аны ишетәм кешеләрдән. Ошибкалар белән дә может булырга ул. Но мин яратам шундай озаннарны. Айрат сиңа бик зур Бик зур, рәхмәт. чөнки Киләчәктә дә уңышлар. Җырчы буларак та, саксофончы буларак та Амин. бары алга. Вот сине. Һәм сау булашабыз. Саулыгыз.